İdil ağamı oңайынан барып, biz Ульяновскіні узып, Кулатка районына келіп жеттік. Тәрәз артында пейзажлар өзгәріп тұра. Урманнар, далаларға, әйінді қора жер, нәшундай ташлы жерге алышына. Ләкин күп мегенә китсәк тә, күп нинди генә юллар үтсәк тә, biz һәр вакыт татарларны очратабыз. Biz бүген Ульяновск өлкәсе Кулатка районы Вязовый Гай авылында. Саумысыз милләттәшләр. Һәм бүген туган авылым тапшыруы нәкъ сезне әлеге авыл белән таныштырачак. Үзенчәлекле туфраклы булса да, Вязовый Гай авылы бик матур урында урнашкан. Тирескә елгасы, далалары аны тагын да бизи. Тирескә яки Терешка елгасы авылны яратып кычарга тырыша кебек. Шуңа да Вязовый Гай авылы ярым утрауга да охшап кала. Вязовский Гай авылы тирәсендә Терешка елгасы агып үтә. Ни өчен Терешка? Biz Terek елгасы турында инде ишеткәнебез бар. Чечня Республикасында, Чеченстанда. Монда Терешка. Аның да төрки нигезләре бар икән. Тире сүзеннән Терек тагы сыман, ягъни тире тиз агым су елга. Әлбәттә, хәзерге вакытта ул су Идел киңәйгәч, муллангач дип әйтик, әлеге елгасының да сулары күбәеп китә, һәм ул хәтле үк тире булмаса да, хәзерге вакытта да әлеге урыннарны нәкъ менә бизәп торучы елга ул Терешка елгасы. Эшкәртелүгә авыр бирелә торган җирләрдә дә авыл хуҗалыгын ташламый халык. Бер урынына 5 бөгелсә дә, туган җирдә эшләү бәхетеннән мәхрүм каласы килми аны. Ни дисәң дә, туган җиреңне ярату кеше өчен табигый, ләкин бөек хис. Бүгенгесе көнгә җирләребез бар, 3,5 гектар җиребез. Шунда чәчәбез сабан будайы, яровой будай чәчәбез, арпа чәчәбез. Көне белән иногда, конечно, хочется битенесен дә бәргә дип, но минем белән эшләр, кемнәр минем белән начинать иткән инде яшьтә, кемнәр аларны как-то бәреп калдырга киләм. Хәтта үзем дә инде 62-63 яшымда пенсиядә кебек без аналам да, ну, пока хәлемдә эшләргә инде. Без бит шунда үскәннәр. Җирдә үскәннәр, җирдән туганнар, шунарга күрә пока хәл бар. Күпме тагын бирер Ходай тәрә, эшләргә тырышабыз. Үз җиреңдә тырышып эшләсәң генә җир китерер мул уңыш. Бераз тукай чаракта булды әле бу җөмлә. Ярый, хуш. Әле эшләгәнең белән генә түгел, Аллаһ биргәненә шөкер итә белә дә бит авыл халкы. Аллага ышан, үзең кымшан диләр бит. Көз җиттеме, авыл халкы инде уңышын ала. Һәм картуында казый. Карту бәрәңге инде ул җәмәгать. Һәм җыйгач гышыр китерә. Гышыр садакасы дигән садака бар исламда, һәм әлеге садаканың вазгыяте булайрак. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең яңгыр белән үсә икән, мәсәлән, шул ук карту, бәрәңге, монда инде кеше 10ннан 1 өлешен гышыр садакасы итеп бирә. Шул ук кәбестә булсын. Карагыз, ни зур кәбестәләр. Помидор, кыяр булсын. Әлбәттә, моны саклансын өчен шулай эшләр бит инде. Монда инде үз кешең белән үстергәч, 20дән 1 өлешен кеше гышыр садакасы итеп бирергә тиеш. Дин дигәннән әле ниндидер 150 ел элек кенә 3 мәчет, 3 мәдрәсә, 1700дән артык халкы булган авылда бүген инде бераз башка төрлерәк саннар булса да, әле дә ата-бабаларыбызның динен сакларга тырыша. Әйе, ишуы җиңел, төзү түгел. Тик хәрабәләрдән калку тагы да авыррак. Безнең авылны основать итүче Якуб Мустафа улы Тебе белән Евлейкадан була. Ул Саратовта наместникта эшли. И Петр I указ бирә. Дәүләт хезмәтчеләренә ди, җир бирергә кирәк ди, әймә төзиләр ди, усадьба ясыйлар, авыл төзиләр ди. И Якубта языла шул нигә кешеләр арасына. Ул наместникта ответственный кирәкле кеше булган. И киләләр дә килеп чыгалар, бер тигез зур кырга, типтә елга агып тора. И шул җир бүлүче әйтә, менә Якуб сиңа җир ди, шунда ди, авыл төзисең, нәрсә эшлисең ди, сиңа бирелә бу җир ди. Якуб әйтә, әйдәгез инде
алга барыйк тагы. Аннан шул тигез кырына төшеп китәләр болынга. Ул болынны узгач килеп чыгалар бер тигез урманчык, карама урманчыгы, уртасында кичкенә генә күл дә була. И шунда әтән шул ул җир шундый була. Көнчыгыштан агып килә дә, шул урынны ярым утрау ясап агып уза. Аннан соң яңадан көнбатышка китә. Бер рот көньякка ярым утрауны хәтерләтә. И шунда шул андагы җир бүлеше картасына түгәрәк ясый да, вязовой гай дип яза. Чөнки вяз инде карама, гай инде казаклар телендә урманчык инде. Петр беренче дәүрендә хәрби ихтыяҗ өчен бик күп урман киселә. Аларны ташу өчен транспорт буларак зур елгалар хезмәт итә. Идел елгасы моннан 15 чакрым гына. Бөек елгадан агып килгән җимерек сал бүрәнәләрен тартып чыгарып, авылда беренче агач өйләр салына. Шулай итеп, авыл башланып китә дип әйтергә мөмкин. Бу яклардагы авылларның исемнәренә игътибар итсәк, мәсәлән, Вязовый гай, монда Зеленая янәшәдә генә, алар һәммәсе дә рус исемнәре. Ләкин Ульян өлкәсе Кулатка районында 95%, кайберәүләр әйтәләр 98% татарлар яши. Бу авылларга нигез салган вакытларда, җир бүлеп биргән вакытларда рус бүлүчеләр, рус йомышлы кешеләр дип әйтик инде, әйме? Алар татарларга урын биргәндә, җир биргән вакытларда нәкъ менә рус телендә үзләре исем биргәннәр. Ягъни мондагы халыктан сорап тормаганнар. Шундый өйләрнең берсендә туып үсә дә инде Рәфәгать Хәбибуллин. Кем ул? Әгәр дә сез Кулатка районыннан булсагыз, мондый сорау бирмәс идегез әлбәттә. Аның батырлыклары турында авыл халкы шигырьләр дә иҗат итә. Ватаныбыз иреклеген саклап, һәлак булдың шәрия күгендә. Батырлыкка хыял электән үк туган иде синең күңелдә. Сызранда ошучыга укып, сен ошучы ватан күгендә. Абхазия һәм Чечняны узгач, орден медаль килде үзеңә. Рәхмәт Рафәтеңә батыр булып, дан явладың сугыш кырында. Ватан өчен гомереңне бирдең, данлы иттең туган яктыда. Бакыйлыкка киттең мәңгелеккә, нурлар сибеп ватан күгенә. Якты йылдыз булып янып үттең, үрнәк булып барлык кешегә. Барчабызда баш иябез сиңа, изгеләргә кирип каласың. Син бит халкыбызның горурлыгы, бөек кеше авыл баласы. Безнең милләт көчле милләт, бөек ирләр аның сафында. Рәфат кебек кыю батыр ирләр, һәрчак булыр татар халкында. Рәфәгать Мәхмүт улы хакында Вязовый гай авылында гына түгел, район үзәгендә дә белеп була. Кулаткада аңа багышланган музей эшли. Бу кителне бирде аның малае, музейебезнең ачылуына ул катнашкан иде, шул вакытны китереп безгә биргән иде. Моны әнисе бу курс нейде Саратовта нейде укыган вакытны, училищеда укыган вакытны, летный училищеда укыган вакытны кигән пиджак иде, курсантский пиджак 4-го курса. Рәфәгать Хәбибуллин ниндирәк кеше булганын беләсегез килсә, аның язуына гына игътибар итегез әле. Күрдегез ничек яза булган? Ниләрдә әшнәләрдә бик исләре китә булган. Әйткәндә ничек син дигән булай матур язасың дигән. Ул әйткән, мин дип начальник класста укыганда әнием алайды да, язганнарымны ошатмый иде дә, йыртып бәрә иде ди. И безгә бик уңайлы ланнарга шуларны күрсәтеп, тырышлыгын күрсәтеп, аларны тәрбияләргә, балаларны тәрбияләргә бик яхшы пример. Геройның авылда да музее бар. Мәдәният каршысында бюсты да. Тик ул урыннарны күрү, хәтта каберенә бару да Рәфәгать әфәнденең әнисен, Гөлҗиһан апаны күрү кебек тәэсир итмәде. Укыды яхшы, тыңнады яхшы, ыланнар тәртипле булып чыктылар. Шөкер, әлхамдулилла. Мин аны ылым военныйга түгел, зоотехник ясаткым килде дә. Яни вид врач, баятчылар иде.
Юк, ул анарга, ул әни военныйга бара. Син әни мине каргамай. Каргыймысың, үзе теләде военныйга барыга. Ни хал ителәсең? Ул күп тешләрдә йөрде. Абхазияның горячий точкасында, Чечняда, самый Чечня сугыш вакытында мин анда идем. Орын юк. Азбадада, нидәдә киләләр иде. Илаһи Кадир. Алам, чык кит, чык. Юк, шулай йөрде ул. Бик военный, бик эшенсевә иде. Ранит ителде ничәтән. Ярты янтыганың ранены иде ул таки служить итеп йөрде. Алам, чыктыңмы? Чыктыңмы? Юк. Чыкмады. Мин әни эшемне яратам, авыр түгел, яратам, севәм. Ул Сирияга киткән, Сириядан звонит итә. Мин Сирияда дип тә әйтмәде. Чыктым, мин анарга чыгарга кушам, потому что сау түгел инде, раненый ход ташлады. Кем дә аны туктата алмады. Атачына чыкты, герой булды, үзе юк. Инде съемкадан соң күпме сулар акса да, Гөлҗиһан ханымның тормышка, кешеләргә карата булган йогышлы мәхәббәтен искә алган сайын, һаман тамакка нидер килеп төртелә. Чыннан да, ул Гөлҗиһан, Җиһан гөле. Рәфәгать Хәбибуллин гына түгел, аның әнисе дә чын герой. Гади гына яшәмәдем мин, даярка идем. Майда җыйдым, сөттә җыйдым, йомыркада җыйдым. Зериням миккәнгә керә шулай. Даяркада эшләйдем, сыерларны танымыйдым, алам, но иту саудым шулай. Илаһи Кадир минең тормышым, шулай тордык, яшәдек, эшләдек, ташадык. Шөкер, әлхәмдүлилләh. Бүгенге көндә дә тормышта һәр вакыт батырлыкка урын бар. Хәзерге вакытта телең, милләтеңне, авылыңны саклап, шул юлдан барачак балалар үстерә алу батырлыкка әйләнде шул. Моны батырлык, каһарманлык түгел, гади көнкүреш, һәр кемнең бурычы, кулыннан килә торган эше дип кабул итәсе килә. Түбән Идел буйларында урнашкан татар авыллары бик күп һәм бүген без сезнең белән Вязовый Гай авылы белән таныштык. Монда кичле җилләр исә, җилгә барыбер кайдан исергә. Тарихи урын мул, татарлар җиреме, башка милләт җирләреме. Һәм аның үз юлы. Безнең тапшыруыбызның да үз юлы. Һәм без үз юлыбызны дәвам итәбез.